Менә иҗат әһеле буларак үз кадерләрен үзләре тану, үз кадерләрен үзләре аңлау җитми. Мин шулай күрәм. Алар гел караны гына күрергә тырыша һәм төшенкелек яшьләрдә күп очракта. Ул үтә торган шир. Кайберәүләр социаль челтәрләрдә әсәрләрен куеп, мактауларны ишетергә ярата. Син әдәбиятта я македонский, я Диоген әле. Кайсы булсаң да үзеңә кадерләрне дә, үз тирәндәгеләрне дә белергә кирәк. Үз заманының әдибе замандашлары белән аралашудан туа. Һәр заманда укыла торган классик әдип үткән, бүгенге, киләчәк белән бер юлы диалог алып барудан туа. Нәкъ менә бүген, нәкъ менә алар яшендә аларны нәрсә борчый, алар нинди фикердә, аларның йөрәген, күңелен нәрсә авыртыра яки нәрсә сөендерә, менә шул турыда алар күбрәк язсыннар иде. Чөнки алар шушы яңа заманның язмачылары. Җыелганнар. Бигрәк күпсез монда бүген. Сезнең кайсыгыз гаепләнүчесез? Biz barımız da гаепләнүчеләр. Бергәләшеп тыелган әсәр яздыгызмыни? Yok, biz her kaysımız ayrım icat ederiz. Ayrым тыелган әсәрләр яздыгызмыни? Yazmayız biz tıyılgan eserler. Соң, нишләп монда килеп утырдыгыз соң алай булгач? Монда бит гаепсез кеше утырмый. Ярар, гаепләүчедән сорарбыз. Кстати, безнең гаепләүче кайда ул? Килеп җитмәдемни әле? Гаепләүче килмәячәк, гаепләүче килмәячәк. Килмәячәк гаепләүче. Ничек инде килмәячәк? Ничек инде гаепләүчедән башка суд була димени? Нинди көн булды соң бүген бу? Гаепләнүчеләр әнә бер төркем килеп утырган, гаепләүче юк. Кем гаепле инде сезне булай булгач? Яш yazıçlarını kim gene гаепләми? Ülkön yazmışlar da, kitap yaratmışız kirek okuşlar da, müəllimlər də, yaşdaşlar da, әлі hatta bir kitap okumadan Dimaş Trakutçular da. Arzay meni. Менә ничек кенә яклап бетерерләр инде үзегезне. Безнең яклаучы кая? Безнең яклаучыбыз ул безнең иҗатыбыз һәм туган телебез. Шулаймыни. Карале син, мин әйтәм, язучы гына түгел, әллә артистамы? Булгалый баш. Батулла бабагыз каршында артистланып карарсыз әнә. Игътибар, басыгыз, суд килә. Гаепләнүче Зөләйха Камалова. Казан шәһәрендә туган, җыр сүзләр авторы һәм шагыйрь. Роберт Минноль исемендәге әдәби конкурс җиңүчесе. Идел журналында креатив редактор булып эшли. Татар һәм төрек телләре укыта. Шәкертләр, игътибар. Без бүген 21-нче гасыр дөнья әдәбиятын өйрәнәчәкбез. Борынгы кешеләр безнең примитив ата-бабаларыбыз ничек иҗат иткәнен карарбыз. Виртуаль чынбарлык шлемнарыгызны киегез. Без хәзер экскурсиягә кузгалабыз. Киттек. Таныш булыгыз, бу Габгади Homo sapiens. Язмачы гынакларга караганда ул чор кешеләре илһам ярдәмендә иҗат иткән. Хәзер ул шул илһамны эзли булса кирәк. Нәрсә соң ул илһам? Бу сорауга җавапны сез үзегез әйтергә тиеш буласыз. Голограммада күренгән кеше Газим үз фатирында яңа җырына сүзләр язарга маташып утыра иде. Сүзләр язылмый да язылмый. Әллә нәрсә комачалды шунда. Каядыр хәтеренә сентябрьнең 1-нче бер киче килеп төште. Ул иске Казан бистәсендә ялгызы гына илһам эзләп йөри иде. Бу кичне аны аяклары борынгы Бәрәмәш кафесына алып китте. Берникадәр чират торганнан соң ул үзенә Бәрәмәш алды һәм Кабан буе булып буена китте. Кабан күле дулкыннарына карап ашаган бу Бәрәмәш аңа дөньядагы иң тәмле ризык булып тоелды. Бәрәмәш
яшь кошысы килә дип уйлады Газип. Диванына килеп ауды да жырына сүзләр язып атты. Нәрсә соң ул пәрәмәш, әйтә алмыйм белмәгәч, бәлки ризык кынадыр, бәлки итле күмәчтер. Әмма аны ашаганда йөзем һәр вакыт көләч, мин белергә теләр идем, нәрсә соң ул пәрәмәш. Ын чүпрә шикәр сөт, камыр суган борыч ит, шулпа ага тешләгәч. Эх, пәрәмәш, пәрәмәш. Балалар, безнең чыганакларда сакланып калган әлеге җыр 21 гасырның иң бөек җырларының берсе булган. Шагыйрьнең тәхәллүсе явыз. Моны нейрон бәйләнешләрегезгә теркәп куегыз. Языгыз өй эше. Илһам көченә билгеләмә билеп бирергә. Яңа исем әдәби лабораториясе каршындагы Татарстан әдәби суды утырышы Казый Рабит Батулла катнашында бер төркем яшь иҗатчыларның әсәрләрен тикшерде. Һәм түбәндәге хөкем карарын чыгарды. Иҗатлары каралган яшь авторларның кычкырып торган җинаяте юк. Иҗат тәҗрибәсе булырлык әсәрләр алар. Һичшиксез яшьләргә әдәбиятта эзләнүләрен дәвам итәргә кирәк. Мәхкәмә тамам. Biz oyun oynayız hazır. Matbuatta da oyun oynayız. Lakin bu oyun bir ciddi oyun. Yaş yazıcılarının eserlerin matbuatta aldan bastırıp, halkka tapşırıp, onlar öz fikirlerini uylap, biz onlar karşında менә шулай мәхкәмә яргылау, ягъни суд оештырабыз. Судның борынгы сүзе яргылау. Һәм ул Аллаһ Тәгаләгә ярлыкау булып килеп җиткән безгә. Яргылау, суд, хөкем. Менә бу уен бик җитди мәгариф өлкәсендә әдәбиятны яшь иҗатчыларны аңлау өчен бик тә кирәкле шәкел дип уйлыйм мин. Һәм әйтергә кирәк, моның нәтиҗәсе дә бар. Менә күреп торасыз, берничә яшь шагыйрьләр, язучылар нинди матур телдә сөйләшәләр. Ahangları matur, sözleri anlaşılar, söylev kültürüsü var. Lakin, mine hazır bugün de kulakta kalgan bir neçe söz kulakını sağayta. Alğa da başlaganda siz şunu da unutmasqa deyirsiz, tilni ana tilimizni tüpten ilerletilir. Tatar tili degan so'zda huquqli yasharga, tug'an tili degan so'zda huquqli yasharga, eng birinchi ana tili bilirga tegish. Chunki biz ota tili deb atamaymiz bit. Ana tili deb ataymiz o'zimizning tilimizni. Chunki ana üretken bütün yıllarga, ana jırlarga, tarihqa üretken, aş pişirge üretken, birge üretken, ata kişi avda, yavda, uzak yıllar devamda. Bala terbiyesinde katnaşa da almagan şekilde. Şuna göre biz ana tili dip söyleşik. Mesela, mında kulakka çalınan sabantuy degen söz. Sabantuy dip yazalar. Sabantuy dip şigarlar elenler, bu hata. İytuy deymi biz bit, nikahtuy deymi biz bit, İytuy edimiz, nikahtuy edimiz, sabantuy edimiz. Ondan soň bir söz yanlarada bala tuğdurdu.
Татар тудырды деген сөзünü kullanmıyor. Taptı. Bebey alıp kayıttı. Bala taptı. Ah ne diyeyim adam. Bala tuğdırı yurdu tugel. Bebey tabu yurdu. Nindi motor, edepli söz. Ve tuğdırı diye isteyim, şiir tuğdırı diye isteyim, canım titrey, şiirini nişip tuğdırıp bulayken, küçene mi? Elle yılmaya mı? Mene şu şimdi tenkitlerim var. Sizge ihtibar orada keremiye. Ve bu yigitlerge, kızlarga men olda uңышlar tileyim, ona tili sağında turulaарын tileyim. Mesela tilini boyutabız deyip, çitten algan sözlerini turdan turu tercüme eteler de tilini gariplendireler. Kurama til barlıklar, kurama til, pısrak til degen söz eğer. Edik biz ditkiz deyip yazadılık Tatar kitaplarına. Ne içindir? Hazır edip başkasa yazamız. Edik kulturu yurtu deyip yazadılık, hazır medeniyet yurtu deyip yazamız. Mında işitildi söz, sepit degen söz işitildi. Matay degen söz de var ime. Halk özü uylap çıgarıp, özü tercüme etip tatarlaştıra şu sözleri. Mototsiklini matay dey. Sepit, velosipedini sepit dey, tatarşa. Tatar tigirmeninde tattırılgan Rus sözleri tatarşa bulup bu tilini bayıta. Til özünün kaideleri bilen bizning tilge, ana tilimizge kelip kirse, tilini kurama til yazıp, pısrak til yazı. Şuna göre til turunda, ana tilimiz turunda ümitimizni saklayız. Ana tilimiz sizge kalan. Sizge uңышlar tileyim. Edebi sürükte var. Hayırlı gün, Tatar Edebi Sözüne mükemmel hürmetli tamaşaşımız. Bugün Yama İsim İcat Laboratoriyasının 3. sezonuna netice yasarga çıkıldı. Laboratoriyanın işçenligi Tataristan Respublikası reisi karşındağı Tatar tilin hem Tataristan Respublikasında yaşayan halklar vekillerinin tuğan tillerini saklav, üstürü meseleleri komisyası hem Tatmedi Respublika Matbuat hem Massa Kulem Kommunikasiyalar Agentliği bilen birlikte turmuş karşılındı. İcat Laboratoriyasının maksatlı köngülünde edebi icatla ışkısı yattan yaş icatçılar için kalem şarlağı, tecrübe hem ilim toplağı mektebi bulurdu. Buldurudan ibaret. Proyektning 3. sezonu e'lon etilgach, 100 ga yaqin g'ariza qabul etildi. Ko'pmedir vaqtdan shin-shinlab ijod dunyosuna tortilishi, isharalarda aktiv qatnashchilari 60lab ijodchi qoldi. Endi adabiyotimizni yangi asrlar bilan boyitgan yangi ismlarni bugun yangiratashamiz. Eng to'lqinlantirgani menga qolsa, o'z ijodimni sahnadan tinglab huzurlanu. Andi mumkinlikda bo'ldim. Bugungi kechada sahnadan yangragan barliq asarlarda yangi ism proyektida tug'an ijod chiqishlari. Proyekt o'sishdi. Edebi sudlar, ustalık dersleri, danlıklı Tatar intelligensiyası vekilleri izleri bo'ylab edebi seferler uyushtirildi. Bugünkü edebiyat meydanını yaktırtışı yazıcılar Gülüse Battal, Landa Şabudarova, Galimcan Gilmanov, Levi Pleron laboratoriyanın ustazları buldu. En kıymetlisi, edebi mektep işçenliğinin neticesi olarak şakirtlerinin eserleri, ustazlarının bugün nasihatlerini toplagan 3. almanah dünya kurdu. Eli şu günlerde güne kızıl tipografiya tabasından düşkün basmalar bugün güle gidip tapşırılar. Yangi isim edebi mektebinde kalem şarlar diplomga yapılgan şakirtlerimizni selamlav hem tebriklavni devam ettiği için sahnege Tatmedi Aksionerlik Jamiyati General Direktori Şamil Muhammaduli Sadiqov chaqirilar. Dostlar, shunday bir ko'ngilli жылы shara oynarsa degara samolyotga qoldi sizni tinglab turib unutilib ketib аңайында оқшығара керек еді. Біздің бүгінгі hürmetli қонағымыз Firdus Сәлемович bilan урамда басып тұрғанда зор мына лимузин келіп тоқтады біздің нәрсе қасына, театр қасына. Кім екен бұл деп аптырап кеттік, лимузиннан жүгіріп шықтылар қызлар, балалар, жігітлер. Бүгін бит мектептерде шығарылыш кешелері. Мына шундай матур шара біздің бүгінде. Әлбәттә, мында ijod bilan birinchi gal oldin ishlamovchilar da bor.
Bu bek жылы проект 3-нче ел рәттән оештырыла. Ел сайын, үткән сайын Гөлсай белән сөйләшәбез. Менә киләсе елга әгәр дә игълан итсәк, яңа сезонны дип кешеләр килер микән, яңа кешеләр килер микән, яңа кешеләр табарбыз микән дип. Ләкин Аллага шөкер, милләтебезнең байлыгы зур. Ел сайын яңа кызлар, яңа җегетләр килә безнең арага. Без аларның белән танышабыз, аларның иҗат белән танышабыз, аларга ниндидер игътибар бирәбез. Менә шушы иң мөһимедер инде, аларга мөмкинлек бирү, аларга шартлар тудыру. Һәм иң мөһиме икенчесе, алар бер-берсе белән аралашалар. Менә шушы мөһим, аларны формалаштыра. Бик зур рәхмәт. Хәзер җиңүчеләребезне котлап, бүләкләр тапшыру өчен сәхнәдә калабыз сорыйбыз. Шагыйрә Гөлүсә Баттал шәкертләрен сәхнәгә чакырабыз. Яңа исем әдәби лабораториясенең шигърият номинациясендә дипломнар белән бүләкләнәләр. Альбина Гайзуллина, Казан. Рәйсә Абдуллина, Балтач районы. Тәнзилә Галимуллина, Казан. Гөлназ Нуриева, Шаллы. Зөһрә Рамазанова, Балтач. Алиса Хисмәтуллина, Әдмә районы. Гөлназ Нуриева, Шаллы. Зөһрә Рамазанова, Балтач. Алиса Хисмәтуллина, Әдмә районы. Алсу Шакирова, Казан. Айрат Шамс, Казан. Язучы Галимҗан Гыйльманов шәкертләрен сәхнәгә чакырабыз. Яңа исем әдәби лабораториясенең проза номинациясендә дипломнар белән бүләкләнәләр. Фируза Бикбаева, Казан. Индира Габдуллина, Казан. Рузанна Каюмова, Казан. Шулпан Әхмәтова, Казан. Бик зур рәхмәт. Язучы Ләбиб Лерон шәкертләрен сәхнәгә чакырабыз. Яңа исем әдәби лабораториясенең шигърият номинациясендә дипломнар белән бүләкләнәләр. Энҗе Әхмәтҗанова, Казан. Айзат Вахитов, Байлар сабасы. Ландыш Салих
Карина Сынгатуллина, Казан. Рашид Фаттах, Яшелүзәк. Айгөл Хабибрахманова, Кукмара. Розалия Шакирова, Казан. Hozir o'rtoq foto. Шабидарова шәкертләрен сәхнәгә чакырабыз. Яңа исем әдәби лабораториясының проза номинациясендә дипломнар белән бүләкләнәләр. Таңшулпан Гыйләчева, Казан. Ихтияр Кыямов, Казан. Камиля Мәхмүтова, Казан. Лейсен Галаутдинова, Казан. Яңа исем кысаларында никадәр яшь язучы каләм шарлаган, заман сулышын җиткерә торган күп яңа әсәр туган. Проект кысаларында һәр шәкерт бер остазга беркетелгән иде. Ел дәвамында тәүлек буе элемтәдә булдылар. Әдәби осталыкны, тормыш тәҗрибәсен, сүз тәменең тамчысын да түкми чәчми үз шәкертләренә җиткерергә омтылган остазларыбызның эше бәяләп бетергесез. Яңа исем әдәби мәктәбе остазларының зур хезмәтләрен бәяләп, рәхмәт хатларын тапшыру өчен сәхнәгә Татарстан дәүләт телерадио компаниясе директоры Фирдус Салих улы Гыймалтдинов чакырыла. Рәхим итегез. Хәерле көн исәнмесез, мөхтәрәм җәмәгать, мөхтәрәм яргучы. Мин көтмәгәндә бу мәҗлескә килеп эләктем һәм бик рәхмәтлемен. Бирегә чакыруыгыз өчен бик рәхмәтлемен сезгә. Шуннан да менә биредә безнең яшь язучыларыбыз дисәм, үземне картайтып җибәрермен кебек. Менә шушы яшьләрне күрү күңелне рухландыра. Сез безнең татар халкыбызның чын ояткысы дип әйтер идем. Сез өмете, без сезнең күпләрегезне инде беләбез, иҗтимагый тормышта да бик теләп, актив күренеп катнашучы егетләр, кызлар сез. Әлбәттә, иҗат ул патлаулы һәм шул вакытта бик җиңел әйбер. Иҗатта белем дә кирәк, акыл да кирәк, тоемлау хисе дә кирәк. Шул вакытта күпмедер дәрәҗәдә күнегелгән шикләрне бераз чигереп, күнегелгән шикләрдән дә чыга белү кирәк. Һәм әлбәттә ул шикләрне бик тоемларга да кирәк, артыгын чыкса колакны буралар, яргучы килеп җитә. Инде җитди иттереп әйткәндә, әлбәттә мин сезгә иҗатыгызда уңышлар телим. Без патлаулы шырда яшибез. Менә Шамил Мөхәммәтович белән дә сөйләшкәндә мин аңа әйтәм инде. Дөньялар шуңа бара. Бик күп амбарларны йозакка бикләп, ачкычларын алып китүче без булырбыз ахыры дип. Ни кызганыч андый шикләр, куркулар бар. Ләкин теге ул пессимистик уйларга күңел бирелгәли. Әгәр уйланмасаң, борчылмасаң, ничектер ул яңаган куркынычларны җиңү дә мөмкин түгелдер. Әмма безнең киләчәгебез өметле дип уйлыйм. Чөнки безнең халкыбыз бик халык.
һәм ул һаман үзенең талантларын тудыра тора. Һәм менә бүген шушы әлеге кечкенә сәхнәдә без киләчәктә Иман Камил зур исемнәргә ия булырдай егет-кызларны күрә алдык. Барыгызга да уңышлар телим. Һәм әлбәттә инде зур рәхмәтем остазларга. Менә һәрберегез үзегезнең вакытыгызны кызганмыйча шушы безнең яшьләребез белән эшләгәнсез, хезмәт кешегез кергән. Сез инде аларның остазлары, алар һәр гамәлен кылганда, аларның күз алдында сез булачаксыз. Менә без монда ялгышлык эшләп җибәрсәк, бу абый нәрсә әйтер икән, яисә бу апа нәрсә әйтер икән дип алар уйланып куячаклар. Һәм сез бу очракта бик изге эш кылдыгыз, һәм сезгә алга таба да тагын бик күп буын язучыларыбызны үстерергә, тәрбияләргә насип булсын иде. Бик зур рәхмәт үзегезгә. Остазлар яңа исем әдәби лабораториясендәге хезмәтләре өчен рәхмәт хатлары белән бүләкләнәләр. Язучы, әдәбият белгече, Шәйх Иман Нур исемендәге әдәби премия лауреаты, Казан утлары журналы җаваплы сәркатибе Ландыш Әбударова. Шагыйрә, Зәкия Туишева исемендәге театраль премия лауреаты, Гөлүсә Батталова. Язучы, әдәбият белгече, Абдулла Алик, Саҗидә Сөләйманова, Нажар Нәҗми, Фатих Хөсни исемендәге әдәби премиялар лауреаты, Татарстан китап нәшриятының матур әдәбият редакциясе мөдире Галимҗан Гыйльманов. Язучы, шагыйрь, Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Мәдәни җомга газетасы һәм безнең Мирас журналы баш мөхәррире Ләбиб Лерон. Барлык остазларны да чакырабыз бирегә уртак фото ясар өчен. Бик зур рәхмәт, хәзер урыннарыгызга утырыгыз сырада. Язучы өчен яңа әсәр язылып бетеп нокта кую бер бәхет булса, икенче бәхет әсәрнең китап булып укучысына барып ире җитүедер. Шул уңайдан яңа исем иҗат лабораториясенең Татарстан китап нәшрияты белән тыгыз элемтәсе аңлашыла да. Быел бу дуслык нәтиҗәсендә сюрприз да әзерләнде. Проектта катнашкан иң актив 2 иҗатчыга гран-при тапшырылачак. Нәшриятта аларның китаплары басылачак. Яшь иҗатчыларны сәламләү һәм гран-при ияләрен игълан итү өчен сәхнәгә Татарстан китап нәшрияты генераль директоры, узган елларда үзе дә лаборатория устазы булган язучы Рөстәм Госман улы Галиуллинны чакырабыз. Шушы яңа исемнең төп көче дип әйтәм инде. Гөлүсәне дә яныма чакырдым килә, бергә бирсәк дөрес булыр гран-прины. Чөнки ул башыннан ахырына кадәр шушы эшне башкарып чыкты, һәммәгез дә беләсез. Әйтеп бергәләшеп бирәбез. Монда бу балалар комиссияның иң мөһим эшләренең берсе, ошыннан да четерекле, остазлар өчен җаваплы, ләкин ул бик кирәкле гамәл. Һәм язучы өчен менә кайсы гына телдә язса да, кайсы гына милләтнең язучысы булса да, иң матур, иң җылы сүзләрне шагыйрьләр да, язучылар да китап турында әйтә. Безнең Тукайыбыздан башлап, һәр кайсы китапны шул хәтле яратып, җылы итеп телгә ала. Һәм язучы өчен ул хәтта өлкән булса да, аксакал булса да, үз китабын тоткан да күңелле, үз китабын кулга алганда ләззәтле, һич аны бер нәрсә белән дә чагыштырып булмый. Һәм без остазлар, оештыручылар, тәэмин җитәкчелеге бергәләшеп уйлашканнан соң, ике автор белән шушы иң самими, иң рәхәт хисләрне бергә бүлешергә булдык. Киләсе елда, 2027 елда Татарстан китап нәшриятында социаль әһәмияткә ия исемлеккә ике авторның, иң актив ике иҗатчының китабын кертәбез. Бу инде безнең яңа исем проектыннан бүләк булып бара. Һәм калганнарга да, алдағы елларда катнашырга стимул булсын, тәргиш булсын, инде шушы ике авторның китабы чыккач, әле бергә презентацияләрне узарга язсын. Шуңа күрә котлы булсын, бу хәрәкәт әле алга таба тагын да үссен. Рәхмәт.
бу өчен сертификат яңа исем әдәби лаборатория шәкерте Ихтияр Кыямов. Татарстан китап нәшриятында китап бастыру өчен сертификат яңа исем әдәби лаборатория шәкерте Тәнзилә Галимуллина. Яңа исем иҗат лабораториясе кысаларында язылган һәр яңа әсәргә сөенүче, гомумән яшьләрнең әдәби иҗатка тартылуы өчен җан атучы тагын бер шәхес бар. 3 ел буена сәфәрләр, әдәби суд, түгәрәк өстәлләр концепциясын тормышка ашыручы, остазлар белән шәкертләрне бәйләүче. Әлеге проектның һәр нечкәлеген кулау шауздыручы кеше, язучы, яңа исем иҗат лабораториясының кураторы Гөлүсә Рәүф кызы Закирова. Гөлүсә Рәүф кызы, сезне бергә чакырабыз. Үздіралуымыз білен, бүгінгі кеше біздің міне тұрмышқа ашу білен барығызында шексіз құтылайым. Сіз енді барығызда жемішілер бірге келдіңіз. Бұл 3 ел ілік башланған әлігі проект. Шулай бітшам Мұхаммадович, біз енді журналларға, медиа журналларына еш язушылар келмегеділер. Biz kile de ışandırdık. Yaş yazışlar sosyal şirketlerdeki tugul, layık işimde tugul, sıfat işinde işleyecek dip elgi proyektini turmuşqa aşırıp jiberdik. Hem ol popülerlaştı. Endi bizim 3 yıl ötede yürüyüşlerimiz var. Oldağı yıllarda devamı bulsun degen tilekte kalam. Hem elbette bugünkü bizning men rahmat aytasim kela bizning muhtaram qoziyimizga sizni hurmat etib ixtibor etib bizning ixtiborimizni hurmatimizni qabul etdingiz Rabita buy siz bizni necha yil bo'yi shu adabiy sudlarni olib borishga bizning tilakdosh bo'ldingiz yoshlarga xayrixohlik bo'ldingiz ulkan bugun yozuvchilarimizning shin yozuvchi bo'lib yoshlar bilan ishlavining eng motor misoli edi bu. Hem sizge eligi bizning şu almanaq bizning bu yılғы sezonda qatnaşgan yoshlarning ijod jemishi, anda bizning adabiy sudning bir ketmasida kiritilgan şulay QR-kod bilan qo'yilgan ochib, siz anda videosunda qaray olasiz. Hem endi kelasi yillarda da qatnashirga yozsin deb tilakdoshlarga. Hem albatta tag'in bir rahmat so'zim menim eligi kishini yetishtirgan özümün komandama, ma'ariflarga, şulay Koreya teatr artistlarına, hem endi yangi isim üzeri yoshlarga ham endi haligi proyektga tilakdosh bo'lgan bizning yetakchilarga barsina deb bek zo'r rahmat so'zlar aytaman. Haligi almanaxni men Firdus sizga bo'lak etasim kelar ham Rabit abi sizga. Hürmetli edebiyat suyucu qonaqlarimiz, qalam tebratuvchi yosh yozuvchilarga qanotlar qo'yishi, edebiyat ham ijod dunyosina yo'l ko'rsatuvchi, yangi asarlarni borlik turgan baygi tamam. Lekin bugün yangıragan eserlerini, bugün işitken yangi isimlerini esте qoldiramiz. Menen endi o'y his yurmalari bilan yana bugungi yoshlar. Qalamlardan bor marhamat, g'adillik ham motorlik tamsin. Eng muhimi tatar so'zi tamsin. Kelasi uchrashuvlarga qadar xushsiz.